إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглау мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка, һәм шәһадәт китерәмен Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, һәр бер мөэминнең иң зур теләге ул баласының изге, күркәм, әдәп, әхлаклы булуын теләү санала. Чөнки ул бала игелекле һәм бәрәкәтле була. Хәтта дөнья тормышы киң, муллыкта, байлыкта булмаса да, матди мөмкинчелекләре шикләнгән булса да, ул барыбер әти-әнисе өчен күз карасыдай шундый бер рәхәт, тормыш рәхәте булып кала. Аның белән күрешү булсынмы, аның белән сөйләшү булсынмы, ярдәм итешү, аралашу булсынмы, ул бала ярлы булса да, ул һәр вакыт әти-әнисен сөендереп торачак. Һәм шуңа күрә без балаларыбыз изге булуына әти-әниләр без һәммәбездә барлык сәбәпләрендә куярга тиешбез. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу хакта Коръәндә безгә хәбәр бирә. Әгәр дә балам изге булсын дисәң, иң беренче чиратта үзең әти кешеме син, әни кешеме, иң беренче чиратта үзең изгелеккә омтылырга тиешсең. Һәм синең Раббың белән нинди элемтәдә булуың, шулай ук синең балаларыңа да нәкъ шушындый мөнәсәбәт, мөгамәлә булыр. Аллаһ Раббыбыз Кәһф сүрәсендә Хызыр пәйгамбәрнең ватык, җимерек стенаны, диварны төзекләндерүе хакында хәбәр итә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва аммал җидару факана ли гуламайни ятимайни фил Мадинә, ва кана тахтаху канзун лахума, ва кана абуһума салиха, فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك". Аллаһ әйтте, чөнки анда бит инде Муса пәйгамбәр белән Хызыр пәйгамбәр кыйссасы китерелә. Һәм Муса сорый: "Ни өчен син ватык, җимерек булган бер стенаны кире торгызып куйдың?" дигәч, Хызыр пәйгамбәр аңа җавап бирә: "Теге дивар, стена хакында ул ди шәһәрдәге ике ятим баланыкы иде. Ул стена астында хәзинә, клад бар" дип әйтә. Һәм әтиләре изге кеше булганлыктан синең Раббың ул ятим балалар үскәч, аларга калсын дип, хәзинәне Раббың рәхмәте итеп табып алырлар дип теләде дип әйтә Хызыр пәйгамбәр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Абдуллаһ ибн Аббас, Аллаһ аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, әйтте: "Ул ике ятим бала әтиләренең изгелекләре сәбәпле иминлектә, муллыкта сакландылар" дип әйтә. Ягъни менә шушы кладның да, шушы ике ятим балага калуы ул әтиләренең яхшы изге булганлыгыннан. Һәм шуңа күрә безнең
яхшы булуыбыз, безнең изге булуыбыз, безнең инде Аллаһ Раббыбыз кушкан фарызларын үтәүебез, ул үзебезгә генә түгел, ул хәтта балаларга да тия. Һәм Алла сакласын, ниндидер бер бәла каза килсә, һәм кеше китеп барса, аның балаларын Аллаһ Тәгалә үзе саклар. Имам Куртуби бу аятларны тәфсир кылганда булай әйтә. Бу аятлардан күренгәнчә, Аллаһ Тәгалә кем яхшылыкка, изгелеккә омтылса, аның үзен дә саклар, һәм аның балаларын да саклар дип яза. Һәм бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, бу бик актуаль булып тора. Чөнки ни кызганыч, бүгенге көндә кешеләр арасындагы бәйләнеш, туганнар арасындагы бәйләнеш ул юкка чыкты диярлек. Кечкенә вакытта бер-берсе белән уйнап, бер-берсе белән аралашып үсәләр, ләкин үсеп җиткәч, һәрберенең үз тормышы, үз гаиләсе, үз балалары, үзенең мәшәкатьләре һәм аралашу бик каты сирәк булып кала. Һәм хәтта картлыкка җиткән әти-әнине балалар карамый. Әмма ләкин әти-әни барыбер балам, балам дип чаба башлыйлар. Хәтта ни шаккаткыч, бүгенге көндә картлыкка җиткән әбиләр балалары өчен ипотека үз өстләренә алалар. Үзем түлим, үзем нитәм дип пенсияләрен җибәреп торалар. Һәм менә рус теле дәресендә дә әйтеп үттем мин сезгә шулай бит. Безнең мәчет кырыенда гына бер әби белән сөйләшкәч, ни өчен теләнеп торасың, ни өчен сораласың дигәч, ул дип пенсияне балаларыма бирәм дип әйтә. Һәм балаларыма җибәрәм дип үземә җитми дип әйтә. Һәм бу бит чынлыкта җәмәгать капма каршылык. Ни өчен бала әти-әнисенең тиенләгән пенсияләрен ул шуңа кызыгып утырырга тиеш? Ни өчен ул үзе шушы әти-әнисен карамый? Нәрсә сәбәпле килеп чыга бу? Моның нәтиҗәсе нәрсәдә? Һәм ни сәбәпле мондый хәл, мондый авыр аяныч хәл барлыкка килде? Моны инде бер Аллаһ Раббыбыз үзе генә белә. Ибн Кәсир булай дип яза: кеше Аллаһ кушкан фарызларны үтәгән сайын, харамнардан тыелган сайын, Аллаһ аның нәселен дә саклаячак. Ул кешенең бәрәкәте балаларына бу дөньяда да һәм ахирәттә дә кагылачак. Аллаһ рөхсәте белән аның шәфәгате, җәннәттәге дәрәҗәләренең югары булулары ул бәлки әти сәбәпле килеп чыгачак. Чөнки Аллаһ бу кешене тынычландырыр өчен, бу кешене юатыр өчен аның якыннарына да игелек кылачак дип әйтә. Һәм бу хакта аятлар һәм хадисләр бик күп дип яза. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, изге булырга дигәч, изгелек дигәч, ул безгә инде ниндидер бер үтәлә алмый торган, недостижимая бер цель булырга тиеш түгел. Изге кеше дигәч, күп кеше күз алдына бөтен 24 сәгать буена намазлык өстендә гыйбадәт кылып утырган кешене күз алдына китерә. Әмма ләкин изгелеккә омтылыйм дисәң, иң беренче чиратта фарызларны башкар. Һәм сөннәт гамәлләрдән добровольный, дополнительный, желательный гамәлләреңне арттыр. Һәм үзеңне, гаиләңне, байлыгыңны, ризыгыңны харамнардан сакла. Харамнар тимәсен. Менә шул вакытта бәлки син дә изгелеккә якынаерсың. Саид ибн Мусайиб, мәшһүр булган табигин, Аллаһ аңа рәхимле булсын, әйтә иде: "Эй балам", ди, үз улына карап, "Эй балам, синең яхшы булуыңны теләп, мин ди укый торган намазларымны арттырам", дип әйтә. Фарызлардан тыш өстәмә намазларымны арттырам ди. Һәм Аллаһтан сине саклавын сорармын дип әйтә иде. Шулай ук Умар ибн Абдул-Газиз, 5нче тугры халифа, һәм үзенең бер сүзләрендә булай дип әйтә: "Әгәр берәр мөмин вафат булса, Аллаһ аның балаларын һәм балаларының да балаларын, оныкларын, нәселен, аларын да саклавын дәвам итә, саклар", дип әйтә ушбу Умар ибн Абдул-Газиз. Балаларын гына түгел. Бу кеше китеп барды, бу кеше вафат булды. Балаларын гына түгел, балаларның балаларына да тия дип әйтә. Нәселенә дә күчеп барачак ди. Аллаһ Раббыбызның саклавы. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, Умар ибн Абдул-Газиз дигәннән кем булган ул 5нче тугры халифа? Ул җәмәгать Пәйгамбәребез хиҗрат кылганнан соң 60 елдан соң туган һәм бик изге кеше булган,
бик гыйлемле кеше булган, тәкъвалы булган, һәм ахыр чиктә ул халифа булган, дәүләт башлыгы булган. Ул үзе әнисе ягыннан Гомар ибн Хаттаб сахабинең оныгының баласы, правнук булган. Һәм моның әтисе турында бер кыйсса китерелә. Моның әтисе үзенең хезмәтчесенә әйтә икән, бу әле өйләнешкәнчегә хәтлек хезмәтчесенә әйтә: "Минем байлыгымнан", дип әйтә, "иң чиста, иң хәләл булган, бер шиксез дә булмаган 400 динарны җыеп бир миңа", дип әйтә. 400 динар алтын акча җыеп бир ди, мин ди изге гаиләдә тәрбияләнгән бер кызга өйләнәсем килә, дип әйтә. Иң хәләл малымны җый, мәһр бирермен, туй үткәрермен, иң изге гаиләдә булган бер кызга өйләнәсем килә, ди. Һәм бу кем була? Бу Гомар ибн Абделгазизнең әнисе була. Һәм алар өйләнешәләр, никахлашалар, һәм шул никахтан Гомар ибн Абделгазиз туа. Һәм инде әлбәттә аның изгелеге турында, аның тәкъвалыгы турында бик күп китаплар язылган, һәм хәзердә бар ул кибетләрдә карагыз, укыгыз, бик каты безгә үрнәк булырдай кеше булган. Һәм хикмәт ияләре әйтә иделәр: әгәр кеше чиста булса, пөхтә булса, әдәбе, әхлагы югары булса, туры юлда, иман юлында булса, бу кешенең әдәбеннән бөтен гаилә әһелләре дә әдәбен алырлар. Бу кешенең изгелегеннән бөтен гаилә әһелләре дә ул изгелекне өйрәнерләр, дип әйтә. Ни сәбәпле, ни өчен? Чөнки безнең халыкта да әйткәннәр, шулай бит. Алма алмагачтан ярак төшми. Шуңа күрә балаң кем булуын теләсәң, көзгегә барып кара. Кыяфәт кенә түгел, үзеңнең нинди привычкаларың бар, үзеңнең нинди кимчелекләрең бар, недостатыкларың бар, нәрсә эшлисең, ничек гамәл кыласың, гыйбадәтне ничек укыйсың, намазларыңны ничек башкарасың, көзгегә карап үз-үзеңнән сора. Аннан соңына балаңа кара. Бүгенге көндә кызганыч, ләкин кешеләр үз балаларының башка яклары белән мактаналар. Минем малаем шундый бай булды, шундый күп акча эшли. Минем малаем шундый зур җиргә барып җитте, шундый зур бер кеше булды, дип, алар үзара мактанашалар да бәлки. Ләкин иманлы булды, тәкъвалы булды, әдәбе югары булды, әти әнисенә итәгатьле булды дип мактанган кешеләрне бик ишеткәнем юк әле нигәдер. Кайбысыр вакытта шул макталган кешеләрне карый башласаң, ул акчаларын бәлки харам юл белән туплагандыр. Ул шушы югары җиргә җитәргә, ул бәлки ничә дистәләгән кешенең башыннан узгандыр бәлки. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без балаларның тәмле ашасыннар, матур йокласыннар, матур киенсеннәр дип кенә борчылырга тиеш түгелбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Хәл җазаул ихсани илля ал-ихсан", изгелекнең җәзасы бары тик изгелек кенә булыр, дип әйтә. Ягъни без яхшылык кылган саен, аның җавабы, Раббыбыздан килгән җавабы тагын да игелекле булыр. Һәм бер вакытны Шәйбани исемле бер галим, Аллаһ аңа рәхимле булсын, ул әйтә: "Без ди бер вакытны Константинополь шәһәрен осада кылганда, әгәр дә тарихны ачып карасагыз, аны бик күп тапкырлар инде мөселманнар осаждать иткәннәр. Һәм шунда утырганда ди, сөйләшә башладык үзара", дип әйтә. Дуслар белән, якыннар белән. Һәм ди, әкрен генә сүзебез кыямәт көненең галәмәтләренә күчте, дип әйтә. Ягъни кыямәт алдан нәрсә булыр? Дәҗҗал чыгар, шушындый ниләр булыр, үтерешләр артыр, вакыт бик тиз узар, дип сөйләшә башладык, ди. Һәм шунда арабыздагы булган бер кеше, Ибн Дәйләми, ул ди шул сүзләрнең дәһшәтле булуларына чыдый алмыйча былай дип әйтә: "Мин ди ишеткән сүзләрдән соң", дип әйтә, "балаларымның булмавын теләр идем", дип әйтә. "После всего услышанного о том, что случится перед судным днем, я не хотел бы, чтобы у меня были дети", дип әйтә бу кеше. Һәм моны туктаталар, моны кисәтәләр. Нигә алай дип әйтәсең? Чөнки аңлашыла ни өчен әйткәнлеге. Кыямәт көне алдыннан фитнәләр булыр, шундый ниләр булыр, һәм шуңа күрә мин теләмим, чтобы минем баламмы, оныгыммы, нәселемдәге булган кешеме шул фитнәләргә кереп фитнәләнсен, адашсын, югалсын, моны теләмим, дип әйтә. Шуңа күрә баласын булмасын дип телим, дип әйтә. Һәм шунда аны туктаталар, һәм әйтәләр: "Эй кардәшем, алай әйтмә. Аллаһ тәкъдирдә язган булса, кешенең барыбер баласы булачак. Үзе теләмәсә дә, тәкъдирдә ни язылган, шул булачак барыбер.
Ләкин бу куркудан чыгыр өчен һәм балаларыңны синнән соң Аллаһ Тәгалә сакласын өчен бер нәрсә өйрәтимме дип әйтә аның иптәше. Өйрәтимме? Һәм шушы аятларны укый башлый. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Үзләреннән соң зәгыйфь хәлдә балаларым калыр дип курыкканнар саклансыннар ди. Алай әйтмәсеннәр ди. Ул дөрес түгел дип әйтә Раббыбыз. Лучше алар Аллаһтан курыксыннар һәм дөрес, тугры сүз сөйләсеннәр дип әйтә. Бу Ниса сүрәсе 9-нчы аят. Ягъни балаларыма нәрсә булыр дип калтыранма, курыкма. Иң элек үзең нинди булырсың микән турында борчыл дип әйтә Раббыбыз. Үзең тәкъвалыгың булсын, Аллаһтан курык дип әйтә үзең. Ә инде үзең тугры булсаң, сүзләрең дөрес булса, иманың ныклы булса, ул вакытта Аллаһ Тәгалә балаларыңны да, нәселеңне дә саклар һәм синең күңелеңнән дә борчу хисләрен алыр. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә тормышта бу бик еш сизелә. Кызганыч, әмма ләкин дусларыбыз, яхшы кешеләр, изге дип тә саналган бәлки кайсы бер кардәшләребез вафат булганнан соң, әлхәмдүлилләh, берсенең дә бер баласы ачып торганы юк. Берсенең дә бер баласы теләнеп авыр хәлгә калган юк, әлхәмдүлилләh. Кырыендагы кардәшләре, якыннары, туганнары, дуслары ярдәм итәләр һәм берсенең дә балалары инде теге әрәмгә зәрәгә чыкты, юкка бетте дип булганы юк, әлхәмдүлилләh. Мин шәхсән үзем алай күргәнем юк. Һәм шуңа күрә бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең зур бер нигъмәте булып тора. Һәм шуңа күрә балаңның намазда булуын теләсәң, башта үзеңнең намазыңа кара. Балаңның Коръәнле булуын теләсәң, башта үзең ничек, кайчан Коръән укыганлыгыңны кара. Һәм гади бер генә китап булсынмы, йорт эшләре буенча тырышлык булсынмы, әнисенә бер ярдәм булсынмы, улың да шундый бер булуын теләсәң, башта иң элек үзеңә кара. Күзгә бар да үз-үзеңә кара. Син үзең шул сыйфатларга ияме? Син үзең ул эшләрне башкарасыңмы? Һәм әлбәттә сүземнең ахырында әйтәсем килә, булар барысы да кирәк. Әмма ләкин булардан да әһәмиятләреге ул җәмәгать дуга. Аллаһ Раббыбыздан сорау һәм галимнәребез дә, алар үзләре дә яхшы булдылар, үрнәк кеше булдылар. Балаларын да шулай тәрбияләргә тырыштылар, ләкин дугаларын калдырмадылар. Фудайл ибн Аят улы Галигә карап булай дип дуга кыла иде. Эй Раббым, эй Аллаһ, мин улым Галине тәрбияләргә тырыштым, ләкин ахырга кадәр булдыра алмадым. Я Раббым, син улымны тәрбияләсәң иде дип сорый торган булган. Һәм бу мөхтәрәм җәмәгать әлбәттә нәрсәне күрсәтә? Без ничек кенә тырышсак та, без зәгыйф мәхлуклар. Безнең мөмкинчелекләребез шикләнгән. Без кай вакытта кызып китәбездер бәлки, кайсы бер вакытта җиткереп бетермибездер бәлки. Менә шул вакытта Раббыбыздан дуга сорап, я Раббым, мин булдыра алмыйм. Минем мөмкинчелекләрем шикле. Я Раббым, син балаларымны күркәм тәрбияләсәң иде дип дуга кылсак, без җәмәгать бик тә күркәм эшләрбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм соңгы сүзем ул җәмәгать Имам аль-Бухари. Сахих аль-Бухари китабын язган галим, данлыклы галим, бүгенге көнгә кадәр аның китаплары бастырыла, укыла, тарала. Әлхәмдүлилләh, ул бик зур эш эшләде. Исламга бик зур файда китерде. Ләкин аның үзе турында түгел, аның әтисе турында сөйлисем килә. Әхмәд ибн Хафс әйтә, мин ди бер вакытны дип әйтә, Исмәгыйль, Имам Бухариның әтисе янына кирдем дип әйтә. Ул үлем хәлендә ята иде дип әйтә. Улы кеше инде ахыр әҗәле килеп җиткән, үлем хәлендә ята иде дип әйтә. Һәм шунда әтисе мондый сүзләрне әйтте ди. Мин ди, гомерем буена акчаларым арасында бер алтын акча харам акчасы булмады дип әйтә. Һәм бер көмеш дирһәм шөбһәле акча булмады дип әйтә. За всю мою жизнь среди моего имущества не было ни одного динара, который был бы получен запретным путем. И не было ни одного дирхема, серебряная монета, который с достоинством еще меньше. Не было ни одного дирхема, который был получен сомнительным образом, дип әйтә бу галим. Бу ата кеше. Һәм карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, аның нәтиҗәсе нәрсә булды? Аллаһ Тәгалә аның улына шундый бәрәкәт бирде ки, аның язган китабы Сахих аль-Бухари,
Бүгенгесе көндә Коръәннән соң, Коръәннән кала иң дөрес, иң сахих китап дип атыйлар галимнәребез. Бүгенгесе көнгә кадәр дә инде ул үлгәнгә, ул галим үлгәнгә 1200 ел үтте инде хәзер, 1300 ел. Шулай бит. Әмма һаман да біз Имам Бухари шулай дип яткан, шулай дип риваят китерә, шундый хадис китергән дип һаман да шуны искә алабыз. Һаман да аңа Аллаһ рәхмәтен телибез. Бу җәмәгать зур бер җиңү түгелмени? Без барыбыз да үз улларыбызга моны теләмибез бини. Бездән соң балаларыбыз кешеләргә файда китереп, башкалар аларга дуа кылып торуларын без җәмәгать теләмибез бини. Һәм шуңа күрә ушбу әтинең сүзләре безгә бер гыйбрәт булып торырга тиеш. Үзебез дә, балаларыбыз да харам малдан, тыелган байлыктан сак булып торыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки тормыш бәрәкәте, иминлек, изгелек, баланың иманлы булуы нәкъ менә чисталыкка, хәләл ризыкка нигезләнә. Аллаһ Раббыбыз үзебезне һәм балаларыбызны иманлы кылсын. Балаларыбыз бездән дә яхшырак мөэминнәр булсыннар. Кыямәттә без дә, гаиләләребез дә جنة أهل لرنن بوصاغي آمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.